Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Балаларны, яшьләрне аякка бастырып, безнең урынга куярга исәпләр бар. Отна нәтиҗәләре. Азнакайда шәһәр һәм районның тормыш тәкъмин ителешенең актуаль мәсьәләләре каралды. Монда үзләренә шөгыльләрен балалар да, яшьләр дә һәм өлкән яшьтәгеләр дә тапты. Менә хәзер концерт программасы дәвам итә. Әлмәт патриотлары. Россия көнендә калабызда патриотик автойөреш узды. Техникада эшләүчеләр аз. Шуңа күрә рәхмәт әйтәсе килә авыл кешесенә. Авылны, авыллар исән булса, үзегез беләсез, милләт тә исән, татар теле дә югалмый. Милли бәйрәм. Әлмәт Сабан туенда 500-дән артык артист авыл хуҗалыгы алдынгыларын хөрмәтләп узды һәм Абсолют Батыр исеме билгеләнде. Азнакайда традицион уза торган эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр һәм районның тормыш тәкъмин ителешенең актуаль мәсьәләләре каралды. Анда районның профиль ведомстволары җитәкчеләре атналык башкарылган эшләр һәм якын киләчәккә планнар турында докладлар тәкъдим итте. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Киңәшмә муниципаль район башлыгы урынбасары Айдар Хәлиуллин рәислегендә узды. Ул узган атнада булып үткән чараларны санап үтеп, миграция хезмәтен һәм җиңел сәнәгать хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Район тормышында, үсешендә саллы өлеш кертүчеләр, үрнәк гаиләләр үз бүләкләрен алды. Безнең гаиләгә быел 27 ел. Бик матур яшибез. Безнең 2 балалар. Алар бик акыллы. Улыбыз Ринат Санкт-Петербургта медицинский университет бетерде. Безнең кызыбыз Динара 2нче курста укый. Алтын медальгә икесе дә бетерделәр балаларыбыз. Укыра керде Петербургка высшая школа экономики. Бар кешеләр тигез яшәсеннәр. Исән сау булсыннар. Хавалар чиста булсын. Дөньялар тыныч булсын. Социаль фонд бүлеге командасы исә республика күләмендә спартакиада җиңүчеләре булган. Әйтәсем килә инде анда ничә номинация: волейбол, баскетбол, 2 төр хатын-кыз ярат, бадминтон, настольный теннис, плавание. На шунда без генә волейболдан беренче булдык, отделениеларны җиңдек һәм инде баскетболда хатын-кызлар буалар да җиңде инде. Казанны бүтәнчә Казан бирешмәгән инде, бүтән төрдә инде. Матур хисләр туды инде бездә, команда ташламыйча, шулай торып матур гына уйнарга, балаларны, яшьләрне аякка бастырып, безнең урынга куярга исәпләр бар. Оешма предприятие җитәкчеләре катнашында узган утырышта иң мөһим мәсьәләләр хакында сүз барды. Җитәкчеләр белдерүенчә, бүген хуҗалыкларда көнгә 182 тонна сөт савыла, бер сыердан 20 килограмм савымлык сөт тәшкил итә. Терлек өчен 23 тоннадан артык сенаж салынган, азык әзерләү тулы көченә бара. Сәламәтлек саклау өлкәсендә эшчәнлек хакында баш табиб Илдар Шихапов чыгыш ясады. Ул хастаханә гадәти режимда эшләвен, медицина ярдәме вакытында күрсәтелеп баруын билгеләп үтте. Шәһәр урамнарын, парк, скверларны тәртиптә тоту, балаларның җәйге ялын оештыру, аларның юлларда иминлеге мәсьәләләре буенча җитди фикер алышу булды. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә Шевченко урамы 166-нчы йорт адресы буенча Татарстан Республикасы рәисенең Наш двор проекты кысаларында ишегалды территориясен яңарту эшләре дәвам итә. Яшәүчеләр билгеләп үткәнчә, территория сизелерлек үзгәрә, пөхтәрәк, уңайлырак һәм көндәлек тормыш, өй янында йөрүләр өчен яраклырак була бара. Монда асфальт япмасы яңартылды, яктырту баганалары урнаштырылды, территория алга таба төзекләндерүгә әзерләнгән. Ишек алдында урындыклар һәм чүп савытлары барлыкка килде. Контейнер мәйданчыкларының каркаслары урнаштырылды. Моннан тыш балалар һәм спорт мәйданчыгы җиһазландырылачак. Әлмәт бөтен ил белән берлектә Россия көнен тантаналы рәвештә билгеләп үтте. Бу көн иҗади остаханәләр, яшь гражданнарга беренче паспортлар тапшыру, махсус хәрби операция геройларының гаиләләрен хөрмәтләү һәм автойөрешне берләштерде. Ватанның көчен һәм бердәмлеген Әлмәттә бәйрәм итү турында тулырак киләсе минутларда.
Бәйрәм мөхите шәһәрне иртәдән үк урап алды. Мәйданда тематик интерактив мәйданчыклар ачылды. Россия триколоры акциясы кысаларында волонтерлар йөзләгән ок зәңгәр кызыл тосмалар тараттылар. Бу көн тарих һәм илнең көчле киләчәге өчен горурлык символы булып тора. Бәйрәмнең тантаналы өлеше артистлар һәм дистәләгән Әлмәтленең бер тавыштан Россия Федерациясе гимнын башкаруыннан башланды. Әлмәтлеләрне сәхнәдән район җитәкчеләре һәм җәмәгать эшлеклеләре кутлады. Алар билгеләп үткәнчә, бүген Россиянең көче аның үз иленә тугры булган һәр кешесендә. Альметьевск вносит свой... Әлмәт Татарстан Республикасының ышанычлы таянычы булып тора һәм ул бөтен илнең чәчәк атуына зур өлеш кертә. Надежной опорой. Каждый житель нашего огромного... Безнең зур күп милләтле дәүләтебезнең һәр кешесе бердәм һәм көчле ватан белән кызыксына. Нәкъ менә ватанга мәхәббәт барлык сынауларны җиңәргә ярдәм итә дә инде. Преодолеть все испытания. Россия көне бүген үзенчәлекле тирән мәгънәгә ия булган бәйрәм. Бу вакытта без чын ватанны саклаучыларны тәрбияләүчеләргә рәхмәт әйтәбез һәм яшь буында ватанга мәхәббәт уятабыз. Нәкъ менә бу ике вакыйга бу бәйрәмнең кульминациясе булды. Аплодисменты, дорогие друзья! Олар артыннан без Россия гражданнары бөтен Россия проекты кысаларында беренче паспортларны тапшыру тантанасы булды. 14 яшьлек егетләр һәм кызлар төп документларын район башлыгы кулыннан алдылар. Бу мөһим адым гомуми истәлек фотосурәте белән тәмамланды. Мин инде авылның активисты булып килдем. Бу бәйрәмгә килгәндә бу бәйрәм безгә гайыллык. Без мондый бәйрәмнәрдә катнашырга тиеш. Нинди генә милләтебезгә карамыйча, нинди генә хәлгә карамыйча, бу безнең яшәү мәгънәсе. Әлбәттә, бүген Россия көне үткәрелә. Бу чыннан да патриотик чара. Монда үзләренә шөгыльләрен балалар да, яшьләр дә һәм өлкән яшьтәгеләр дә тапты. Менә хәзер концерт программасы дәвам итә. Балалар өчен төрле остаханәләр яшьләр эшләре идарәсе хезмәткәрләре тарафыннан оештырылды. Алар Россия көненә рәсемнәр ясадылар, тематик открыткалар бизәделәр. Шулай ук автоматны җыю һәм сүтү буенча аерым почмак һәм хәрби инвентарь күргәзмәсе килгән кунакларның игътибарын җәлеп итте. Бәйрәмнең якты ноктасы Россия байрагы автойөришендә катнашучыларның старт алуы булды. Флаглар белән берничә машина шәһәрнең төп урамнары буйлап узды. Алар бу чара белән һәр әлмәтлегә без бергә һәм без бер ил икәнен тагын бер кат искәртеп үтте. Алсу Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Дуслык һәм хезмәт бәйрәме узган ялларда Әлмәттә Сабан туе гөрләде. Масштаблы ачылышта 500-дән артык артист, авыл хуҗалыгын алдынгыларын хөрмәтләү һәм әлбәттә Абсолют Батыр исеме өчен көрәш. Булар барысы да бәйрәм мәйданында узды. Сабан туеның иң якты мизгелләре турында тулырак хәбәрчебез Алсу Ахмаджанова материалында. Сабантуй ул татар халкының милли бәйрәме һәм елдагыча ул игенчеләрнең басуда утырту эшләре тәмамлаган чорга туры килә. Элек-электән Сабантуй чоры ул авыл халкы өчен дә, шәһәр халкы өчен дә бер утырып яу итү бәйрәм булып тора. Иртәдән үк мәйданда олмат-шыр урын юк иде. Әлмәт бөтен Татарстаннан һәм күрше төбәкләрдән кунаклар кабул итте. Бәйрәмгә килгән һәркемне гармун тавышлары, традицион ризыклар һәм милли түбәтәй калфаклар киеп каршы алдылар. Чарада республика премьер-министры, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров, Татарстан җир һәм милек мөнәсәбәтләре министры Фәнил Әхлиуллин, район башлыгы Гүзәл Хәбетдинова катнашты. Бәйрәмгә зур театралаштырылган тамаша старт бирде. Мәйданның яшел келәмендә татар халкының тарихы ачылды. 500-дән артык артист борынгы йолаларны сәхнәләштерде. Тамашачыларга ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен искә төшерде. Хотел бы поблагодарить Гузель Мударисовну и команду альметьевской администрации за сегодняшнее такое красивое, хорошее, очень доброе мероприятие с сохранением таких вот национальных традиций. И это очень дорогого стоит. На нашей земле работают 56 сельскохозяйственных предприятий. Самые крупные среди них – общество с ограниченной ответственностью «Союз Агро».
и акционерное общество имени Токарликова. Общая площадь задействованной пашни составляет более 75 тысяч гектаров. Сабантуй хезмәт кешесен данлый, аның көн сайын ару тавыны белми башкарылган эше туклыклы һәм имин тормыш нигезен тәшкил итә. Бүген бу бәйрәм игенчеләргә һәм терлекчеләргә җир эшенә тугрылыклары өчен чын күңелдән рәхмәт сүзләрен әйтергә бер сәбәп. Район башлыгы Гүзәл Хәбетдинова кулыннан 70тән артык районның авыл хуҗалыгы алдынгылары мактау грамотлары һәм рәхмәт хатлары алды. Хабирову Фандасу Агдасовичу, главе крестьянско-фермерского хозяйства, Шейхметову Ирику Равилевичу, главному агроному. Безнең авыл хуҗалыгының эшенә бәя бирә белгәнгә рәхмәт, конечно, район җитәкчеләренә безгә игътибар итеп чакыргач, авыр тормыш, хәзерге авыр чорда җирдә эшләүче, техникада эшләүчеләр аз. Шуңа күрә рәхмәт әйтәсе килә авыл кешесенә. Авылны, авыллар исән булса, үзегез беләсез, милләт тә исән, татар теле дә югалмый. Хамид Шарифуллин да бүген авыл хуҗалыгы алдынгылары исемлегендә. Ул гомерен җир эшенә багышлаган кеше. Туган авылыннан бер кайда чыгып китмичә шунда хезмәт куйдым, ди Хамид Сабитулы. Мен 10-нчы класс Сөләй урта мәктәбен бетереп, авыл хуҗалыгында 81нче елда тракторист булып эшли башладым. Шуның 19 елы колхоз хозяйствосында инде, калган еллары үзебезнең җирләр белән эшлибез инде. Эшли башлаганыма 30 июньдә 45 ел була. Токымлы юртаклар ярышы Сабантуйның тагын бер матур өлеше. Ат чабышлары меңләгән тамашачы көткән программасының кульминациясе булды. Гер күтәрү, туры баганага менү ярышлары да традицион рәвештә барды. Туры баганага менүдә беренчелекне Наил Хаҗиев яулады. Без ел сайын да киләбез монда. Саный максат, наверное, баганага менергә. Туры баганага мендек. Беренче урын алдым. Вот. И главное бу бәйрәмне күрергә, һәр ел так сказать, посчастье. Көрәш келәмендә дә кызу иде. Монда иң кеше спортчыларның җитди ярышы башланды. Авыр көрәштә абсолют батыр булып Ирек Шаяхмәтов танылды. Өенә ул яңа квадроцикл белән кайтып китте. Алсу Ахмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Хәлмәт телекомпаниясе. Ознакбай картлар һәм инвалидлар йортында да милли бәйрәм Сабантуй булып узды. Әлеге чара озын һәм актив гомер милли проектының максатларын тормышка ашыруның якты үрнәге булды. Анда Татарстан Республикасының хезмәт һәм социаль яклау министры орынбасары Юлия Абдреева да катнашты. Игелекле чара хакында безнең хәбәрчеләребез сюжетында. Актүбә бистәсе җирлегендә узган чарада райондашлар гына түгел, Баулы Җәлил интернат йортында яшәүчеләр дә катнашты. Быелгы Сабантуй шуның белән үзенчәлекле дә. Мондый бәйрәмнәрне өлкәннәребез өчен үткәрү бик мөһим. Безнең бурыч өлкән яшьтәге кешеләрнең актив тормыш алып баруын тәэмин итү. Аларга карата җылы мөнәсәбәт, игътибар булдыру. Җитәкчеләр билгеләп үткәнчә, бәйрәмне оештыруда иганәчеләр, волонтерларның саллы өлеше бар. Грант проекты кысаларында биредә яңа җайланмалар булдырылган. Килгән кунаклар безнең Баулыдан, килгән Җәлилдән, менә шушы грантны утып, менә шушы бәйрәмне оештыручы Марат безнең Баулы районыннан һәм калган спонсорлар, аларга бик зур рәхмәт. Здесь очень много изменилось, действительно, с тех пор. Биредә бүген күп үзгәрешләр күзгә чалына, заманча мөмкинлекләр тудырыла. Әлбәттә, нефтчеләр ярдәмендә биредә мунчалар да төзелде, юллар түшәлде, бассейн бар, тренажерлар, концерт сәхнәсе булдырылды. Концертная сцена у вас есть. Очрашу бүләкләү тантанасы белән дәвам итте. Катнашучылар өчен күңелле уеннар, мавыктыргыч бәйгеләр, спорт ярышлары да әзерләнгән иде. Бәйрәм кунаклары биеп, җырлап күңел ачты. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч Хәлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Хәлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сотама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.